Assalamu alaikum muhterem millettəşlərimiz. Türlü tübəklərdə yaşaşı xalqımız tırmışındağı vaqiqalar bilən tanışdırığımızı devam etəbiz. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıxarılışda. Polilingual məktəblərdə oxuduğu üçün Tatar tili oxutuşuları əzirmi? Biz milli kadrlarını negizdə iki yönəlişdə əzirliyimiz. Onların birincisi əlbəttə Tatar tili həm ədəbiyyatı boyunca turdan tura əzirləgişi. Оренбург өлkəsi Alabaital avulu 270 yıllığın bilgiləbizdir. Yılğabız da Alabaital deyib atalar, avulumuz da Alabaital, kulübüz de Alabaital, üzümüz de Alabaitallar. Qazanda yavgirlərdən Yetkər күргәзмәсе. Tüp bizim bunda eksponatlar, tüp baylık ol Tatarstan kitap nəşriyyətində işləyən yazıçılarının, həm müharrirlərinin şəxsi predmetləri. Жырлык әле фестивалінің 5 yıllığı. Мен яратам сені Татарстан, гурур халқың үшін яратам. Жан үйреткен әнкам тілің үшін, татар тілің үшін яратам. Соңғы yıllarda milli мәгариф системасында телебезгә карата булган вазгыяттан чыгып, күп кенә полилингваль мәктәпләр ачылды. Укучыларда укырга теләк тә бар, әмма укытучылар җитәрлекме? Аларны хәзерге вакытта татар телен заманча һәм тиз үзләштерер өчен җайлы булган формада укытырга өйрәтәләрме? Әлеге милли кадрларга алга таба эшләргә мөмкинлек бармы? Бу хакта без Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтына барып белештек. Biz milli kadrlarını negizdə iki yönəlişdə əzirliyimiz. Onların birincisi əlbəttə Tatar tili həm ədəbiyyatı boyunca turdan tura əzirləgişi, həm ikincisi milli məğarif sistemasında həm respublikamızın türlü iki həm küp tilli uyuşmalarında işləu üçün bilgiçlər əzirlənə. Birinci yönəlişə əylənib qoysaq, iki proqramımız bizning bugünkündə var. Onların birisi pedagogik yönəlişdə, ikincisi filologiya yönəlişində. Әлеге программалар буенча милли кадрларны Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбендә заман таләпләре буенча күп профильле юнәлештә әзерлиләр. Мәсәлән, хәзер татар теле әдәбият укытучылары икенче фән укытучылары булып баралар. Алар мәсәлән инглиз теле укытучылары, Кытай теле укытучылары. Ә менә быел 2022 елда без татар теле әдәбият укытучыларын икенче профильгә рус теле укытучылары буларак алабыз. Гадәттә соңгы берничә елда филология юнәлеше буенча üstəmə bilgiçlik etib birər jurnalistika. Jurnalistika буенча икенче белгечлекне Татмедиа оешмасы белән берлектә алып баралар. Күбезенчә студентлар бакалавриатны гына түгел, магистратураны да тәмамлый. Югары уку йорты статистикасына ышансак, әлеге белгечлекләр буенча укыган студентларның 70% алган белеме буенча эшли. Димәк, бу юнәлештә кытлык бар. Уку елы дәвамында Казан мәктәпләреннән, республика районы мәктәпләреннән безгә мөрәҗәгать иттеләр укытучылар сорап. Шул исәптән татар теле укытучыларда. Менә әле быел хәтта 5нче курс укучыларын, студентларын без практика вакытында берничә мәктәпкә җибәрдек, нәкъ менә укытучы сыйфатында. Чөнки мәктәпләрдә укытучылар, рус теле укытучылар да, чит теле укытучылар да, шул исәптән татар теле укытучылар да бүгенге көндә 100% тәэмин ителмәгән. Татар теле буенча укытучылар Татарстан Республикасы белән чиктәш булган регионнарга да кирәк. Шуңа да чит төбәктән килүче абитуриентларны да теләп кабул итәләр. Ләкин аларның күбесе кире үз җирлекләренә кайтмый, Казанда кала. Ә үзебездән аларга җибәрү ничегрәк тора? Үзебезнең Татарстан җирлегендә туып-үскән балаларны бик чит регионнарга бик җибәреп булмый. Бездән сораучылар бар. Самар өлкәсеннән шалтыраттылар, берничә мәктәптән татар теле әдәбият укучылары кирәк дип без 5нче курсларда тәмамлаучылар арасына кереп бу әйберне аңлаттык. Әле бүген менә теләк белдерүче юк, читкә китәргә барса үзебездә калырга телим. Һәм аның сәбәпләре дә шактый. Аның өстәвенә хәзерге вакытта полилингваль мәктәпләрдә телне заманча һәм балалар өчен кызыклы техника белән укыту өчен институт бинасында махсус җиһазландырылган бүлмәләр дә каралган. Шулай ук бу югары уку йорты ел саен Татарстан Республикасы хөкүмәтеннән төрле өлкәдә тел белгечләре укыту өчен заказлар алып тора. Республикабыз президенты Рөстәм Миңнеханов Миңнеханов күрсәтмәсе нигезендә 2018 елда республикабызның мәгариф оешмалары өчен төрле юнәлештәге укытучыларны әзерлибез. Әйтик, математика һәм информатика, тарих һәм җәмгыять белеме, шулай ук тагын башлангыч сыйныфлары өчен, балалар бакчалары өчен белгечләр әзерләнә. Моннан тыш республика президенты күптән түгел регионнардан килгән бизнесменнар белән очрашу вакытында шундый карар кабул итте. Киләчәктә
менә бу билингваль һәм полилингваль мәктәпләр өчен әзерли торган проектыбызның географиясы киңәя, ягъни без киләчәктә Татарстан Республикасы мәгариф оешмалары өчен генә түгел, Россия Федерациясында бүгенге көндә эшләп килүче татар мәктәпләре өчен дә без менә шушы мин санап үтелгән юнәлешләр буенча белгечләрне әзерләячәкбез. Һәм тагын шуны да әйтәсем килә, безнең Бөтендөнья татар конгрессы һәм Милли шура белән берлектә яңа программага старт бирелде быел. Республикабыз президенты аны хуплады һәм 15 урынга заказ да бирде. Бу яшьләр арасында гаять актуаль программа, реклама һәм пиар юнәлеше. Әлеге белгечлекне тәмамлаган студентлар рус һәм татар телендә эш алып барачаклар. Өстәвенә киләчәктә 3нче тел итеп инглиз теле кертүдә каралган. Димәк, милләтебез телсез калмас. Аны яшь буынга гаиләдән тыш мәктәпләрдә һәм югары уку йортларында да өйрәтерлек кешеләр булачак. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Казан. Жайыкның уң якларындагы хәрби чик буйларын саклар өчен оешкан казак әскәрләрендә Оренбург өлкәсе Алабайтал авылы халкы да хезмәт иткән. Алар бүгендә татарлыгын күз карасыдай саклый һәм бу өлкәдә күп эшләр башкара. Оренбург өлкәсендәге әлеге кичкенә авылның исеме һәм даны мөгаен еракларга таралып өлгергәндер. Салага 1752 елда нигез салына. Алабайтал халкы авылның 270 еллыгын билгеләп үтте. Бу хакта Фируза Әбсәләмова репортажы. Авыл юбилейны алар елдан артык әзерләнә. Акча җыя, юлларны цикләндерә, йортларны карый, чәчәкләр утырта. Биле районының Алабайтал исемле бердән-бер татар авылына 270 ел элек Башкортстан җирләреннән күчеп килүчеләр нигез сала. Соңрак Татарстан татарлары килеп урнаша. Ул Оренбург шәһәреннән бары тик 9 елга гына яшәрәк. Беренче мәчет 19 гасырның 20 елларында сафка баса. Бүгенге көндә 1910 елда төзелгән мәчет кенә сакланган. Һәм бу мәчет бер гасырдан соң гына мөселманнарга кайтарыла. 300дән артык халкы булган авылның җәйге бәйрәмнәре, юбилейлары әлеге мәйданда уза. Яздан башладылар шушы менә күлләрне тазарту. Ул бик зур эш. Атна сайын безнең халыклар чыкты биш тазартырга. Анда тирә-ягын тазартып, кырып, пешәннәрен алып, нинди матур мәйдан ясадылар. Аланчыкта авылның уңганнары, танылган шәл бәйләүчеләре кулында йомшак болытларны хәтерләткән шәлләр. Буларны күргәч, шелтәр шәлләрне йөзек аша үткәрү теләге һәрбер кешедә туадыр. Хатирәләр дә яңгыра. Менә үссен кухартел Оренбургта. Кухой платон Донской кәҗәләрнең дә битен алабыз. Киленнәр алсак, киленнәрне өйрәтәбез, чтобы бетмәсен безнең производство. Менә шушы авылда туып үсеп, шушы авылда менә шушы дебетләр арасында безнең бала вакытта начар яшәдек бит инде. Юрган юк. Дебешәләр төрәләр иде, салалар. Икенче аланчыкта аш сталары кунакларын сыйларга әзерләнә. Тумышы белән Алабайталдан күп еллар дәвамында күрше Донской авылында зур хуҗалык белән җитәкчелек иткән Рәшит Мәхмүтовның аш сталары Рамиля Галимуллина, Зәйнәп Сабитова һәм Тәнзилә Кикбаева бу елны да бәйрәмгә килүчеләргә сый-хөрмәт әзерли. Менә безгә ел сайын Рашид Абдулбарш, Донскойның председателе, бирә кәҗә. Шул кәҗәне үз майында пешерәбез. Авыллар өчен үз гербын булдыру сирәк күренеш. Гербта батырлык һәм тугрылык билгесе. Авылның исеме иске риваятка бәйле. Елганы кичкәндә Алабайтал ат үзе бата, ә хуҗасын кыткара. Елгабыз да Алабайтал дип атала, авылыбыз да Алабайтал, күлебез да Алабайтал, и үзебез дә Алабайталлар. Юбилейга карата авыл гербы белән бәйле булган үзенчәлекле бүләкләр дә әзерләгәннәр. Авыл халыгыбызның инде шул хәтлек менә ярата инде җыелырга, шашырга, күрешергә. Бейсболкалар шушындый матур гына итеп, футболкалар, шуннан кружкалар менә матур гына кружкалар инде бүләк итеп кунакларга, балаларга монда бүләк итеп бирик, флажоклар эшләдек. Алабайтал авылы тырыш халкы белән горурлана ала. Сәхнәдән хезмәт алдынгыларын кытладылар. Эш яратучан, авылның киләчәге турында уйлаучы, туган җиренә үзе хуҗа булган, газиз җирендә тир түгеп яшәүче милләттәшләребез Татарстаннан читтә гомер итә, динен тота. Бүгенге көндә дә барлык мәшәкатьләр авылын танытучы крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчеләре җилкәсендә. Авылыбыз матурланды. Яхшы яши, теләгән кеше эшли, эш бар.
американский кинза деген сейілка алдық. Специально для применения жидких удобрений. Біздің республикасында жаңалық результаты яқшаны көрініп тұр. Келешекте үлес шул технологиядан урожайын көтеребез. Тамаша белән бергә Сабантуй уеннары да үрелеп барды. Мәйданда иң көчлеләр сынашты. Юбилей салада һәм читтә яшәүче авылдашларны бергә җыйды. Монда әле әнием тора минем, Аллага шөкер, үзебезнең иебезне саклап, әниемә 92 яшь, яшәсен әле безне матур итеп каршы ала. РКда булдым, пресивщикта булдым, трактористта булдым бала вакытында. Абый белән эшләгәнем, абый кайтып китә торган, сугым суярыл вакытларда мин үзем трактор йөреттем, сабанны күтәрдем, сабан төшердем. Алабайталда 9 еллык мәктәп эшли. Бу инде иң элек тарихны, авыл халкының яшәеше, татар мөхите турында мәгълүмат бирү дигән сүз. Безнең мәктәптә бүгенге көнгә 49 бала, укытучылар инде полный комплект дип әйтергә була. Эшләп тора балалар бакчасы. 14-16 бала йөри пока бүгенге көнгә. Авылның 270 еллык юбилее авыл халкына үткәннән башка киләчәк булмавына берничә кат инандырды. Күңеле ыгы-зыгы да киләчәк әйләнде. Бер гасырдан соң аларга инде башка авыл кабул итәргә. Оренбургасыннан Фируза Абсалямова, татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Казанда яугирләрдән ядкар күргәзмәсе. Төп безнең монда экспонатлар, төп байлык ул Татарстан китап нәшриятында эшләгән язучыларның һәм мөхәррирләрнең шәхси предметлары. Җырлык әле фестиваленең 5 еллыгы. Мин яратам сине, Татарстан, гурур халкың өчен яратам. Жан йөриткән әнкәм телең өчен, татар телең өчен яратам. Татардан башка Россияны күз алдына китереп тә булмый хәзер. Каралык Татарстан көч алды. 1552 елдан алып 1906 елга кадәр 360 ел Казанда бер татар шагыйры да, бер татар язучы да яшәмәгән. Кабан күле белән Идел елгасы арасында кеше кирмәслек сазлык булган. Моны татар бистәсе утыра. Безнең бабайлар 15-20 ел буена Оғаш тұтырып, таш тұтырып, жер тұтырып, татар бистәсе ясаганнар. Бізді Казанға бұлақтың тегеғына кіртмәгендер бізіне. Ленин 22 жылы шығыш жасый, Госсоветта. Самый образованный народ России татары. Мәктәпләр юк, біз оқыған. Мұна урыс мәктәп мәрҗани аштырған мұнда. Тукай барып, сөйләшіп, Харис Тукай. Мирсәйд Байышев деген укытучыны биреп кайтарган ни. Мәрҗани. 2 малай булган ашында яшәгән. Менә безнең татар кебек акыллы, тәвәккәл түгел. Акыллы, билемле, тырыш халык юк. Бик ватан сугышы башлангач, татар язучылары, журналистлары һәм гомумән күп кенә каләм ияләре фронтка китә. Алар арасында Муса Җәлил, Фатих Кәрим, Әхмәт Фәйзи, Гадел Кутой, Абдулла Алиш, Сибгат Хаким һәм башка язучылар да була. Казандагы татар китабы йортында фронтовик татар әдипләре хөрмәтенә яугирләрдән ядкарлар дигән күргәзмә бара. Биредә Шәриф Камал музеена күптән түгел генә тапшырылган экспонатлар белән дә танышырга мөмкин иде. Тулырак киләсе язмада. Әмир Хан Яникине, шундук Торыйбов, Әхмәт Исхак, Әхмәт Фәйзи, Хатип Усман, Галимебез, Абсалямов, Абдурахман Абсалямов, Әдип Маликов, Сибгат Хаким утыра иң алда, Мәхмүд Хусайин. Фронтовик татар язучыларының бергә төшкән фотосурәте, күкрәкләрендә кызыл йылдыз орденнары, батырлык өчен медальләр. Әйтик, Абдурахман Абсалямовның фронт тормышы Фин сугышыннан ук башланган. Аның кызыл йылдыз ордены да бар. Чын мәгънәсендә батырлар, яугирләр, һәрберсенең үз язмышы. Кызганмыйбыз көчне, яшь гомерне, кызганмыйбыз кирәк урында. Ут даулын йырып үтәбез без, илне азат итү юлында. Бу Фатих Кәримнең Совет солдаты дигән шигыреннән. Фронтка киткәнче ул әлеге фатирга Шәриф Камал янына саубуллашырга килгән.
Ләкин бу аларның соңгы сөйләшүе була. Фатих Кәрим фронттан әйләнеп кайтмый. Сугыш вакытында язучылар фронт газеталары чыгарып сугышчыларның рухын да күтәргән. Абдрахман Әбсәләмов, Хатип Госман, Авзал Шамов, Гомәр Бәширов шул исемлектә. Төрле фронтларның татар телендә үз газеталары булган. Онытылмас еллар трилогиясе авторы Ибраһим Гази фронтта чыга торган Сталин байрагы, Кызыл армия газеталарында хәрби мөхбир булып хезмәт итә. Күргәзмәдә әдипнең шәхси әйберләрен күрергә мөмкин. Ибраһим Газиның ядкарлары, аның сугыштан урап кайткан күзлеге монда бар, ул инде ватылган күзлек булса ала, ул шундый халәттә музейга тапшырылды. Ул матбугат йортына шундый халәттә тапшырылган булган. Шулай ук аның офицер погоннары да монда бар. Шулай ук бу станда күрергә мөмкин татар халкының сугышчыларга язган хатын. Ул сәлам хаты буларак язылган булган, аңа бик күп кеше кул куйган, язучылар да, гади халыкчылар да, эшчеләр дә, һәм инде менә ул китап чыгарышында бастыруда чыккан 43 елда, һәм инде аңа җавап хаты да бар. 44 елда басылып чыгышлар китап чык булып, ул җавап хаты. Күргәзмәдә Бөек Ватан сугышы ядкарларын, фронттагы сугышчыларга татар халкы тарафыннан язылган сәлам хат брошюрасын, китапларны, татар китап нәшриятының фронтовик хезмәткәрләре материалларын күрергә мөмкин. Күп кенә экспонатларны Ленар Шәйх тапшырган. Матбугат йорты күчкән вакытта әлеге кыйммәтле материаллар минем кулыма килеп керде. Һәм инде бүгенге хәтле мин аны саклап тордым үземдә, һәм инде шушында фикергә килдем. Нәкъ менә безнең бит инде шундый яхшы музейбыз бар. Татар китап йорты музее, һәм инде минем фикерем буенча аннан да яхшысы булмас дип уйладым да, мин шушында тапшырырга булдым инде. Бу бүләкләр инде нәкъ менә шушы язучыларныкка һәм инде шулар нәшриятта эшләгән хезмәткәрләрнеке. Материаллар арасында 1940 елларда татар китап нәшриятының җитәкчесе булган Шакир Арслановның хезмәт һәм батырлыгы өчен бүләкләре бар. Ул Кызыл армия майоры, сугышка 1941 елның 23 июнендә үк киткән. 1942 елның җәендә Ржев буенда барган данлыклы менә сугышның бөтен борылышын билгеләгән шушы Курск буе сугышларында батырлыклары өчен Ватан сугышы ордены белән бүләкләнгән. Һәм ул сугыштан исән кайтып 60 елларга кадәр әле китап нәшриятында редактор вазифасын башкара һәм эшләп йөри. Бүгенге күргәзмәдә очрашуда безнең балалар әдәбияты музеендагы китапларыбыз. Безнең музей ачылды 95 елда. Ул вакытта дәвам өлгән иде, аның 2 коробка Шамил Гәрәйнең архивы калды. Ул минем инде абыем, минем әниемнең абысы. 46 елда үлгән. Аның туберкулез булган, аттык хаты безнең музейда. Но до этого, видать, прислал вам книгу, но надеялся, что найдется, наверное, на родину. Тик туган ягына әйләнеп кайта алмый кала. Әнә шундый ватанпәрвәр әдипләребез, шәхесләребез тормышы аша сугышның кара йөзен күз аллыйбыз. Хәтерлик, белик, сабак алыйк. Илгир Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Җыр күңелне яшәртә. Быел Башкортстанда уза торган Җырлыйк әле фестиваленең 5 еллыгын билгеләп үттеләр. Туймазы районының Төмәнәк авылында оештырылган әлеге җырмың бәйрәменең географиясе елдан-ел киңәя. Быел биредә күрше төбәк татарларыннан тыш Казахстан, Татарстан, Оренбург, Самара һәм Мәскәүдән килгән иң яхшы үзешчән коллективлар катнашты. 2 көн барган җыр бәйгесендә тәкъдим ителгән чыгышлар милли йолалар белән үрелеп барды. Ак Калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы үткәргән әлеге проектта кунакта хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова булып кайтты. Татарстанның Сорман районы Мортыштамак авылыннан килгән Чишмә фольклор ансамбле Җырлык әле фестивалендә беренче тапкыр катнаша. Без инде Татарстан буенча шушындай конкурсларда, фестивальләрдә катнашабыз. Биектауда, Түгәрәк уеннарда, Азнакайда, Шатыртауда, Мамадышта, Кирмәндә. Сорманлыларның шәхси модельерлары да бар. Илүзә Фәррахова Туймазы районына бару турында белгәч тә чигү эшенә тотына. Безгә бик тиз кирәк булгач, озак булмады инде. 15-20 көндә чигеп битердем мин аларны. Менә кызларга мастер-класслар оештырмысыз? Теләкләр булса оештырам, только бердә теләкләре юк әле.
Эш күп диләр. Быел фестивальдә илебездән генә түгел, Казахстанда яшәп иҗат иткән татарлар да катнаша. Гәрчә артистлар арасында татар җырларына мөкиббан булган казахлар да бар. Мин яратам сине, Татарстан, гурур халкың өчен яратам. Жан ириткән әнкәм телең өчен, татар телең өчен яратам. Шаптыра атларны күшер, сут калап та, тарткалап. Бөек Тукаебызның бала чагы узган Уральск шәһәреннән килүче ялкын ансамбле әлбәттә чыгышының зур өлешен шагыйрьгә багышлаган. Ерак араларны якынайтып, 12 сагать буена аякларыбызны шиштырып, на фестивальгә, Аллага шөкер, өлгердек, килдек, булдык. Инде хәзер дә җырлап та бирдек, күрсәттек үзебезнең һөнәрләребезне. Популяр француз көйен башкаручы татар егете Раил Идиханов Бишбүләк районының Ак Калфак фольклор ансамбле гармончысы. Аның репертуарында төрле милләт көйләре бар. Менә шушы мелизмалар, украшениялар, матурлап җибәргән җирләре безнең татар җырларында да, башкорт көйләрендә дә бар. Французда да бар. Шуны әгәр дә туры китереп, матур итеп, шуны кушып җибәрсә, гармонист, баянист, ул ишулар матурлап килеп чыга. Сул буенда таллар бар, яфрагында таллар бар. Безнең хәл Аллага шөкер, сездә нинди хәлләр бар. Җырлый Гаилә фестиваленә аерым ям өстәүче былтыргы гран-при ияләре Крәшин татарларынан торган Туганай ансамбле. Узган гасыр уртасында оешкан бу төркемдә берничә буын үзешчән артист алмашынган инде. Менә 5 ел эчендә инде ансамбль яңарды. Әбиләр, бабайлар безгә биргән такмакларны яңартып, матур айтып, без быел яңарак такмаклар белән килдек. Безләр ona bilgine, sizdə sağlıq günlər barmы, bizdə sağlıq günlər. Быел Җырлый Гаилә фестивалендә беренче тапкыр Мәскәү татарлары да катнашты. Мәскәү мишәрләре төркеме картуш такмакларын тәкъдим итте. Кайчандыр Нижгар якларыннан чыккан татарлар бәрәңге утырткан вакытта кыска итеп язылган такмакларны нәкъ әнә шулай дип йөртәләр. Бәрәңге күптән утыртылган, әмма ләкин такмаклар язу дәвам итә. Менә бу җырлар бит халыктан барыбызда. Менә халык сәнгате, менә тормыштан алынган җырлар күбрәк һәр вакытта төрле темага багышлап без шушы җырларны үзебез язабыз, халык яза, әле әби бабайлардан калган җырларны исебезгә алып, кабатлап, аның дәрәҗәсен күтәреп, һәр вакытта җырлыйбыз. Фестивальнең беренче көнендә Башкортстанның 16 үзешчән фольклор коллективы чыгыш ясады. Бишбүләк районы Кыңгыр менә үз авылыннан килгән Ак Калфак фольклор коллективы гран-при иясе булды. Барлык коллектив әгъзаларына милли костюмнар тегү өчен Бөтен дөнья татар конгрессыннан сертификат тапшырылды. Икенче көнне бәйге төбәк-ара дәрәҗәсендә үтте. Бу юлы гран-при ияләре дип Орынбурдан килгән Ләйсән ансамбле табылды. Шундый көчле ансамбльләр булгач, куркып та киткәнек. Әмма куанычка каршы менә үзебездә җиңүче булды. Бу Бөтен татар конгрессының аерым бер уңышлы проекты дип әйтеп була. Чөнки ул инде тулы бер хәрәкәткә әйләнде. Менә биредә Башкортстандагы иҗат коллективлары белән башланып киткән әлеге фестиваль инде ул төбәк-ара дәрәҗәгә, хәзер инде халыкара дәрәҗәгә дә җитте. Җырлый Гаилә фестиваленең җиңүчеләре шулай ук август азагында Казанда узачак Бөтен Русия түгәрәк уен татар фольклор фестиваленә чакыру алды. Башкортстанның Туймаз районыннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Бүгенге әзерләнгән сюжетлар шулар иде. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотышлыйбыз, сәяхәтләр кылабыз. Авырлыкларга бирешмичә, изге гамәлләр кылып, татар булуыбыз белән горурланып яшик. Исән-имин булыгыз.